Башлаган эш, биткән эш ди татар халкы. 5 көн дәвамында кайнап торган Казанда бүген 4 ел буе зур әзерлек белән көтеп алынган WorldSkills эшче һөнәрләр чемпионаты тәмамлана. 56 төрле һөнәр, 1300 катнашучы һәм Казан Экспога килгән 272 мең тамашачы. Чемпионат чын мәгънәсендә кызу һәм хис кичерешләргә бай булды. Аның иң якты мизгелләре безнең киләсе материалда. Позитивных людей дома точно будет что рассказать. Просто нужно верить в себя, здесь себя поддержат друзья. Russia.